Бик күпләр көз айын яратып бетермиләр, моңсу, сагышлы диләр. Безнең гаиләдә киресенчә, көзне ашкынып көтеп алабыз, яратабыз. Беләсеңме ни өчен? Чөнки безнең гаиләдә күбебез көз айында туган. Бигрәк тә көзен газизләрдән газиз, изгеләрдән изге, гаиләбезнең хөрмәтле бердән-беребез, әниебезнең туган көне. Быел ул безнең өчен бигрәк тә көтеп алынган, чөнки әниебезгә 55 яшь. Газиз әниебез, кадерле тормыш иптәшем, Люция Бакыр кызы Юнысова Янтуган авылында ишле гаиләнең көтеп алган 5нче сабыйлары булып дөньяга аваз сала. Абый апалары белән бергә уйнап үсә безнең кадерлебез. Белем баскычларына менә-менә үсмер елларда артта кала. Укуны тамамлагач, Люция Бакыр кызы озак уйланып тормый. Югары Яркәйдәге училищега укырга бара һәм ул трактористлар әзерли торган бүлекне салый. Бу урында аерым тукталып үтәсе килә. Газиз кешебезнең нинди тәвәккәл, таләпчән, үз сүзенә тугры калучыда әле ул. Сайлаган бит үзе яраткан һөнәрне. Безгә балаларны да шундый тәрбия биргәнне шатланып бетә алмыйбыз. Һөнәри училищены тамамлагач, туган колхозы ул вакытта Салават Юлаевка кайта. Нинди генә эш, кайсы гына басу, ындыр табагы дисеңме, курыкмыйча, яшьлек дәрте белән тотынып хезмәт юлын башлый. Кайсы гына тармакта гына эшләмәсен, безнең бердән-беребез әти-әнисе кебек куркусыз, үзен һәр вакыт беренче, үрнәк булырда икәнен күрсәтә. Сыер да сава, бузаулар да карый, сөт тә җыя. 1986 елда үзенең мәхәббәте Юнысов Рәзиф Зәки улына кияүгә чыга. Бер артлы гаилә ишәя тора. Рәмил, Ринат, Алина тормышларын ямлап дөньяга аваз салалар. Гаилә ишәгән саен әти белән әни ил салырга киңәшләшеп, олы эш башлыйлар. Өебез авылга ям биреп тора. Ул күркәм, матур, үзенә чакыра. Әти-әниебез бер-берсен аңлап, хөрмәт итеп, бер-берсенә ярдәм итешүне күреп үскәнгә, без дә алар үрнәгендә кешеләргә ярдәмчел булып үстек. Әти бүрәнәне бер башыннан тотса, әни икенче башында була иде. Тормыш көткәндә барсы да кирәк. Иң мөһиме тыныч буларга. Бар нәрсәне дә аяк акыл белән эшләргә кирәк дип өйрәттеләр. Хәзер инде ишебез дә гаиләле, балалар үстерәбез. Олы уллары Рәмил югары Яркәй авылында яши. Тормыш иптәше Алина белән 3 бала тәрбиялиләр. Уртанчы уллары Ринат тормыш иптәше Гүзәл белән 2 кыз үстерәләр. Алар да югары Яркәйдә яшиләр. Кече кызлары Алина 2 бала тәрбияли. Быел аны улы да 1нче сыйныфка укырга керде. Татарстанның Актаныш авылында яшиләр. Тормыш дәвам итә. Дөньяның куанычлы мизгилләренә караганда, нилектәндер инде борчу кайгыларын күбрәк татырга туры килә адәм баласына. Әниебез, тормыш иптәшем Люциягә дә бу халәтне кичерергә язган. Кадерле абыйсы белән абасын югалтты. Кызы Алинаның тормыш иптәшен, газизләрдән газиз әнисен, Фәйрүзәнең дә соңгы юлга озату ачысын да татыды. Авыр чаклар бик күп була, түзәргә кирәк. Балам дип үстергәнгә, әниебез тормыш иптәшем күз яшьләре аша елмая белде. Безгә дә көч бирде. Кадерле әниебез, сөекле тормыш иптәшем, Люция Бакыр кызы Юнысова дип эндәшәбез сиңа. Исән генә бул син, әни, бәгърем, сызламасын аяк кулларың. Син шат һәм таза сау булсаң, безгә нәрсә кирәк соң тагын? Күз нурыңны түктең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап, безнең өчен бәхет син булгач. Иң кадерле, газиз кешебез син. Бу буш сүзләр дип уйлама. Әниләргә сыенып яшәгәннәр, бәхетен таба якты дөньяда. Иң сөйкемле күзләр синеке, әни. Йомшак, җылы куллар әниемнеке. Иң татлы сүзләр синеке, әни. Синсез яшәү булмас дөньяда.
55 яшьлек күркәм юбилең белән котлыйбыз. Сине, әни, тормыш иптәшем. Ярый әле син бар бу дөньяда дибез. Рәхмәт барсы өчендә. Барыбызга да ярдәм итәсең, безнең белән бергә шатланасың, кайгырасың, оныкларыңны карашасың. Йөрәк түреннән чыккан изге хисләр теләкләрне бүген шушы матур бәйрәмеңдә җиткерәсебез килә. Озак итеп, кадерле әтиебез белән безне шатландырып яшәгез әле, рәхәтләнеп. Шушы җырны бәйрәмеңдә кабул итеп ал. Тормышыңны ямьләсен, куаныч шатлыклар тулсын сиңа, әнибез. Без сине бик яратабыз. Тормыш иптәшең Рәзиф, балаларың Рәмил, Ринат, Алина, киленнәрең Алина, Гүзәл, оныкларың Шамил, Альбина, Динар, Динара, Камила, Ратмир, Азалия. Хөрмәтле Люция Бакыр кызы, гаиләгездән бүген кабул иткән һәрбер изге теләк сезнең күңелегезне җылытсын. Килер көннәрегезгә тагын ям, өмет өстәсен. Сезгә насыйп булган очсыз-кырыйсыз якты ал таңнар, бәхетле көннәр, йолдызлы тыныч кичләр әле алдагы гомер елларында көтеп алсын. 55 яшьлек матур гомер бәйрәмегез уңайыннан гаиләгезнең музыкаль күчтәнәчен кабул итеп алыгыз. Uzada күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле, син безгә парлы җырлы гомерләрдә, җитче әнием син йөзгә, юбилеем менә бүген